Это энергичный танец. Девушку я встретил, и только 18 лет, а мне уж 23. Скоро стану я седым и старым. Вот тогда и напишу я эти мемуары. Скоро стану я седым и старым. Уйду на пенсию писать свои мемуары. Диңгез кырыйында утрауда яшибез белмибез. Ничек эшләп көрәк тотып яшәргә. Бөтен нәрсә агачта үсә, икмәктә ал, куркма аша. Бөтен нәрсә агачта үсә, икмәктә ал, куркма аша. Кирәкми безгә иртә белән эшкә барырга. Кирәкми эшкә ашыгырга, чабырга. Бер кем дә кушмый, боерык бирми эшләргә. Бер кем дә кушмый, боерык бирми эшләргә. Ятабыз, ял итәбез. Кояш кызганны көтеп кыенырга барабыз. Кич белән җыелып тагын биебез ламбада. Кич белән җыелып тагын биебез ламбада. Булсын шулай, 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 булсын шулай. Һаман булмасын эш кирәкми. Булсын кояш диңгез ламбада кич белән. Диңгез кырыенда утрауда яшибез белмибез. Ничек эшләп көрәк тотып яшәргә. Бөтен нәрсә агачта үсә, икмәктә ал, куркма аша. Бөтен нәрсә агачта үсә, икмәктә ал, куркма аша. Булсын шулай, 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 булсын шулай. Армыйм кабатларга. Булсын шулай, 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 булсын шулай. Бөтен нәрсә агачта үсә, икмәктә ал, куркма аша. Булсын кояш диңгез ламбада кич белән.